радиосы реклама хезмәте телефоны 570 50 95. Бүгін құтлаулар бик сирек килән эшләптер. Номерына шулай да әкренләп килә торалар алар. Чираттагы Болгар сүзе белән башлап 50-65 номерына килгән котлауга тукталып үтербез. Яраткан кадерле әтиебез, бабабыз Рамазанның бүген туган көне юбилее. Аны ихлас күңелдән туган көне белән котлыйбыз. Сәламәтлек телибез, безне шатландырып озак гомер кичерсен. Бары тик яхшы, матур сүзләр генә ишетеп яшәргә язсын аңа алдагы көннәрендә. Амин диелгән әлегә котлаудан. Амин дигән сүз белән төгәлләнгән. Амин, шулай булсын. Без дә шундый ук теләктә калабыз. Һәм инде мин бер шигырьнең, Габдулла Тукайның бик шагыйребез Бизәнсен, бизәнмәсен дә юк инде. Казандарда син генә җитмәгәнен. Шигырьдән, аның исеме ничек дип атала? Менә кич зур авыл өстендә чыкты нурлы ай калкып, көмешләнгән бүтән өйләр вә сахралар тора балкып. Менә бу кайсы шигырьдән икән, дуслар? Сез шуны белеп, тиз генә Болгар сүзе белән башлап 50-65 номерына язып җибәрергә тиеш идегез. Нишләптер, нишләп? Дәште мине Рәбига, безнең милли музейга. Искелекне карарган булмасак та фанат, мин әйттем керүгә гөл чәчәкне күрүгә. Сезнең бу күргәзмәдә мин иң төп экспонат. Алабутаны, үстем мин алда утап. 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 Бардым мин театрга Камал белән Кәримгә каршы. Алды Илгиштән Илфир белән Фәнис. Һәм мин әйттем кергәч тә, ишектән күренгәч тә, мин сезнең театрда иң сәләтле артист. Алабутаны, үстем мин алда утап. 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 Экскурсиягә Болгар белән Өзүягә язып куйган
Süyelme kul bilen kağılma. Yazdım jitekçilerge babay bilen Rüstemge. Tatar bilen mişerde min ingşep kazılma. Эш көннәрендә сәгатьләрендә 570-5095 номерына шалтыратып алырга мөмкин. Хатлар турында менә шул. Әле иң мөһимен әйтмәгәнмен икән. Минемчә, менә шулай почтага Тагын җыклап ята. Саташ тине шул казаны белән. Ту!